Хайырлы кеш, Муслим телевидениесінде яңалыклар чыгарылышы бүгін сізні мен Рәмилә Сәләмова сәләмлим. Үзі бару шотының мөһим вакыйгалары турында кыскача. Сабанда сайрашыр шак, авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре язгы кыр эшләренә әзерләнә. Әти-әниләр өчен сынау, өлкәннәр бердәм дәүләт имтиханын тапшыра. Балалар китап укыймы? Китапханәдә балалар китабы көнен билгеләп үттеләр. Язгы кыр эшләре башланырга да күп калмады. Машина трактор паркларында, орлык складларында эшләр көннән-көн арта. Муслим районы хуҗалыклары язгы чәчүгә әзерме? Авыл хуҗалыгы вәкилләре катнашында узган киңәшмәдән Гөлназ Җәлилова. Быел яз 2 атнага иртәрәк килә. Техниканы әзерлексез гына куярга, орлыкны барларга вакыт җитте. Барлык эшләрне оешкан төстә башкарып чыгу өчен үзара киңәшләшеп эшләү мөһим. Авыл хуҗалыгы тармагындагы яңалыклар белән уртаклашырга, проблемаларны уртага салып сөйләшергә дип хуҗалык җитәкчеләре, агрономнар һәр елдагыча киңәшмәгә җыелды. Бүгенге көндә бүтән техникада, тракторларда, чәчүлек комплексларда 100% әзер. Ашламалар ташылган. Бүгенге көндә 84 кг һәр гектарга тәэсир итүче матдәдә ашлама тупланган. Орлык материаллары шулай агарту белән әзер. Чәчүлек орлыкны вакытында җылыту, кабат калибрлау мөһим. Киңәшмәдә орлыкларны инкрустацияләүнең үзенчәлекләре искә төшерелде. Җитәкчеләргә сорт яңарту һәм фитоэкспертиза буенча киңәшләр бирелде. Агра сороклар түгел күздән нигездә үтәлде. Без инде ел дәвамында аларның торышын тикшерәбез. Бу мартка чыккач тикшерелгән 21% нормально, көзге культуралар нормально, кыш-кышларлар нәтиҗәле мул уңыш бирәләр дип ышанып килә. Барлык хуҗалыкларның да чәчүлек орлыкларны сыйфатлы итеп әзерләү мөмкинлеге юк. Ә менә Туган як агрофирмасында орлык эшкәртүнең автоматлаштырылган тулы бер линиясе эшли. Бүген дә биредә эш кайный. Язгы кыр эшләренә килгәндә әзерлек бүгенге көндә инде практически 100% ноктага килеп җитәбез. Монда инде вакытлы эшләр кала, техника ремонты буенча. Әйберләр бөтенесендә кайтып бетте, җегетләр бөтенесендә хәзер маштырып майлау килә эшләр. Быел шешәр өчен районыбыз хуҗалыкларында 13 000 тонна орлык саклауга куелган. Тиешле агрошараларны кулланып, басу кырлар коенына орлык иңдерү бик җаваплы хезмәт. Игенчеләребез сынатмас шәт. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Муслимдә сезнең батырлык үрнәк исемле кичә узды. Анда махсус хәрби операциядән ялга кайткан егетләр, аларның әти-әниләре, мобилизацияләргә гуманитар ярдәм күрсәтүчеләр чакырылган иде. Әлеге чарадан Римма Авзалова репортажы. Өлеше мобилизация учурунда популярлашкан әлеге җыр кичәнең тематикасын билгеләде. Район башлыгы махсус хәрби операциядә катнашучыларга, аларның әти-әниләренә һәм аларга ярдәм итүчеләргә рәхмәтләрен җиткерде. Махсус хәрби операциядә катнашучы егетләр район башлыгының рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Мобилизацияләнгән егетләргә даими ярдәм итүчеләр, гуманитар ярдәм итүчеләр дә шундый ук бүләккә лаек булды. Балалары хәрби операциядә катнашучы егетләрнең якыннары күз яшьләре аша рәхмәт җиткерде. Рузельда Саран движение, это движение, оно самое, наверное, эффективное. Все ребята, которые от нас ушли, они учтены, их знают. Минем бабай соғышта бірінші, бүтін дүния соғышында, әткей икенче бүтін дүния соғышында, мен Афганистан соғышында, міне біздің анағыбыз, біздің традицияны бара, біздің юлдан бара. Халық бик яқшы муслимде, бик яқшы ярдәм иттеләр минем малайга. Концертлар қойып, акча җыйдылар, дуслар җыйдылар, бүтенесе дә ярдәм иттеләр. Махсус операциядә катнашучы һәрбер гаиләдән киткән балаларга, әти-әниләренә сабырлык бирсен. Балаларыбыз исән сау кайтып, шушы тыныч тормышта гаиләбездә матур иттереп, озак гомер яшәргә язсын. Мобилизацияләнгән егетләр янына 7 тапкыр барып кайткан Рузель Минхаҗев очрашудан алган тәэсирләре белән уртаклашты. Рузель шигырьләрендә укыды, Заланың һәр шигырен, һәр чыгышын алкышларга күмде. Салкыннарда, ялкыннардан түгел, әрнүләрдә зиллә үзәкләр. Шартлаулардан җирләр
Кичә район үзешчәннәренең патриотик рухтагы җырлары һәм видеороликлар белән үрелеп барды. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Районыбыз халкы мобилизацияләнүчеләргә гуманитар ярдәм кулы сузарга һәрвакыт әзер. Районыбызның өлкән буыны бу көннәргә батырларыбызга җибәрер өчен маскировка шелтәре әзерләү белән мәшгуль. Анда безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Ветераннар мобилизацияләнгән егетләргә ярдәм йөзеннән үз өлешләрен кертергә теләк белдерделәр. Иганәчеләр ярдәме белән сеткалар һәм төрле төстә ефәк ленталар алынды. Шуларны кулланып, ханымнар маскировка шелтәре әзерләде. Маскировочный сеткага менә шушындый ленталар үрергә җыелдык. Бу инде безнең кулдан килгән ярдәмебез булып торсын, балаларга ярдәм итсен. Шушылай итеп, бөтенебез бердән булганда, бергә булганда, җыеп та чыгарбыз, балаларыбыз исән-имин кайткан. Ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов хатын-кызларны чакырып, әлеге чараны оештырды. Маскировка шелтәрләре егетләребезгә кирәкме һәм аларны ничек кулланып була? Шул хакта Илгиз Низамов искәртте. Bu maskirovka setkалары инде блиндажларны, транспорт средстволарын, муншаларны һәм башка хәрби операциядә катнашучы объектларны дошман һөҗүменнән саклану өчен кирәк. Хәрби хәрәкәттә катнашучыларга ярдәм итүдә беркем дә читтә калмый. Кемдер киемнәр, кемдер азык-төлек продуктлары, башка кирәк-яраклар җыеп булыша. Кайберәүләр матди ярдәм күрсәтә. Иң мөһиме, берәү дә читтә калмый. Әбиләребез әйткәнчә, тамчыдан бит күл җыела. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Кичә Рус-Шуган авылының Изге Николай ширкәве зур кунаклар кабул итте. Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий халык өчен изгеләштерелгән бүләкләр литургиясын үткәрде. Православие динен тотучылар уразада, ул бөек пост дип атала. Аның 5-нче пәнҗешәмбесендә преподобный Алексейны искә алу көне билгеләп үтелә. Епископ Мефодий һәм аның ярдәмчеләре тантаналы службасын башкарды. Православныйлар тезләнеп дуга укыды, бер-берсеннән гафу сорады. Иң мөһим йолаларның берсе чистарыну үтте. Халыкка изге эчемлек тәкъдим ителде. Православныйлар әлеге эчемлектән күңел чистара дип ышана. Мне отрадно, что мы сегодня приехали в Муслимовский район, в село Русский Шуган, чтобы здесь православными помолиться за этим богослужением литургии прежде священных даров. Конечно, очень отрадно, что здесь порядок в церкви, что прихожане очень глубоко верующие люди, очень, так сказать, трепетно относятся к церкви. Район башлыгы Альберт Хужин барлык православныйларны бәйрәм белән котлады. Районыбызда яшәүче төрле милләт кешеләренең бердәм булуын ассызыклады. Без инде гырлана торган әйбербез. Безнең районда булган бөтен төрле дингә, бөтен төрле милләткә хөрмәт белән карау, һәрбер кешенең үз юлы, менә хөрмәт итәргә өйрәнеп, без шуның белән гырланабыз һәм без шуның белән көчлебез. Епископ Мефодий дин тотучылар белән аралашты. Ширкәүдә хезмәт куючыларга кунак итүләре өчен рәхмәтен белдерде. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бер ара онытылып торган милли бәйрәмнәр янәдән әйләнеп кайта. Шуларның берсе Нәүрүз. Көн белән төн тигезләшкәндә билгеләп үтелүче бәйрәмне Төрки халыклары Нәүрүз, фарсылар Яңа ел дип йөрткән. Нәүрүз бәйрәмендә Наилә Салахова булып кайтты. Эш сынашмыйча гына Нәүрүз бикәгә урын бире юк. Мөслимдә Нәүрүз зурлап билгеләп үтелде. Күңелле тамашаны район мәдәният йорты оештырды. Чараны район башлыгы Альберт Хужин ачты. Языл һәрвакыт настроениене күтәрә торган әйбер. Ул ниндидер яңалыкка омтылыш. Кыш быел җылы булды, әйме карда бик күп булмады. Кышка рәхмәт әйтеп, язны каршы алырга уйладык. Милли мәдәнияттер һәм гырф-гадәтләр елы кысаларында оештырылган чара җиһанга яз килүен хәбәр итә. Театральләштерелгән тамашада да шул тасвирланды. Яз бәйрәме, өмет бәйрәме, ул вакытта, менә шушы вакытта безнең бөтен җирдә гөрләүкләр ага, яз сулышы. Бәйрәм уңаеннан ярминкәдә оештырылган иде. Сатуда азык-төлектә көнкүреш кирәк-яраклары кием салымда бар иде. Мөслимләрдән тыш Ярчаллы, Сарман, Актаныш районнарыннан, Уфа шәһәреннән килгән эшмәкәрләр продукцияларын тәкъдим итте. Бәйрәмгә килгән райондашларыбыз оештырылган чарадан канәгать калдылар. Бөтен халык бәйрәмгә чыккан.
Бәйрәм күңелле, монда ярминкә бөтен әйберне саталар. Нәрсә бар, шул кирәк, Аллага шөкер. Халыкның күңеле күтәренке, яз бит, яз бәйрәме. Барыбызга да Аллаһ Тәгалә сәламәтлек, хәерле, бәхетле гомерләр бирсен. Менә Ураза аена туры килүләре Наурыз бәйрәменең Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Үзәкләштерелгән китапхана хезмәткәрләре балалар белән милли һәм спорт уеннары оештырды. Бәйрәм дәвамында уен көлке, җыр биюләр тынып тормады. Найла Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Әтиәниләрдә бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыра. Ел сайын ил күләмендә шундый акция үтә. Ул бергә тапшырабыз, ата-аналарның бәдии тапшыру көне дип атала. Быел өлкәннәр рус теленнән имтихан тотты. Әлеге сынау әтиәниләр дә балаларының имтиханнардан ниләр кичергәнен аңласын өчен үткәрелә. Әтиәниләр дә балалар кебек металл рамка аша үтеп, бердәм дәүләт имтиханнарындагы биремнәрне үти. Әтиәниләр өчен бердәм дәүләт имтиханнары беренче генә тапкыр оештырылмый. Бергә тапшырабыз, ата-аналарның бәдии тапшыру көне акциясе 7нче тапкыр узды. Өлкәннәр рус теленнән имтихан тапшырды. Металл искатель аша үткәндә инде бөтен батырлык юкка чыкты куядыр. Әтиләр үткәч, инде без дә үтәрбез дип, инде тагын да күбрәк тырышлык куярлар Алла бирсә. Шуннан да хәзер инде менә балаларның хис кичерешләре аңлашыла, чөнки үзебездә әле бу биреп карау гына булса да борчылдыра. Балаларыбызга да инде алга таба имтиханнарда борчылмасыннар, инде уңышлар теләп калабыз. Акциядә 30 әтиәни катнашты. Әтиәниләр өчен имтихан биремнәре кыскартылган формада тәкъдим ителде. Өлкәннәр барлыгы 8 бирем үтәде. Рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы 3 сәгать 55 минут дәвам итә. Әтиәниләргә биремнәрне үтәү өчен 1 сәгать вакыт бирелде. Рособорнадзор тарафыннан оештырылган бу акция 7нче тапкыр үтә инде быел. Быел ата-аналарга рус теленнән кыскартылган БДИ биремнәре тәкъдим ителә. 5нче классның ата-аналары да килгән, 10нчы класс ата-аналары да килгән. Быел бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыруда үзгәрешләр юк дип белгечләр. Балаларга имтиханнарда уңышлар юлдаш булсын. Өлкәннәр әйткәндәй, тел ачкычлары бирсен. Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Муслим гимназиясе базасында республика күләм педагог-психолог 2023 конкурсының зоны туры узды. Биредә 9 районнан психологик-педагогик хезмәт белгечләре катнашты. Конкурсның тәртибе турында киләсе сюжетта карый аласыз. Билгеләнгән кагыйдәләр буенча һәр катнашучы үзе сайлаган темага мастер-класс күрсәтергә тиеш иде. Чыгыш ясаганнан соң жюри әгъзалары критерийлар буенча һәр конкурсантка үз билгесен куйды. Конкурсның тәртибе турында тулырак Мәгариф идарәсе методисты Лениза Галимова сөйләде. 9 район катнаша. Безнең районны Карлыгач садигында эшләп килүче психологыбыз Альбина Ильясова тәкъдим итте. Конкурсантлар бүген мастер-класслар үзләре күрсәттеләр һәм инде мастер-класслардан соң аларны бер опрос көтә. Конкурста балалар бакчалары, мәктәпләр, колледжлар, психологик, педагогик, медицина һәм социаль ярдәм үзәкләре хезмәткәрләре катнашты. Башка районнардан килгән конкурсантлардан үз фикерләре белән бүлешергә сорадык. Выступала я самый первый, мне, наверное, повезло в этом плане. Мое занятие было направлено на организацию детско-родительских отношений, поэтому по сценарию я работала с родителями. По отзывам занятие, конечно, понравилось. Муслимның данын яклап Парлагач балалар бакчасы психологы Альбина Шаймарданова катнашты. Ул уңышлы чыгыш ясап 3нче урынга лаек булды. Нейропсихология алымнарын куллану турында мастер-класс алып бардым. Үземнең чыгышым уңышлы үтте, миңа бик ошады. Укытучы булу җиңел түгел. Мөгаллим гомере буе укыта һәм үзе дә укый. Ә психолог профессиясе көннән-көн актуальләшә. Шуңа күрә мондый бәйгеләр булып торсын, белгечләр табышлары һәм тәҗрибәләре белән уртаклашып торсын иде. Рамиля Сәләмова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Мәктәптән тыш эшләр үзәгендә робототехника берләшмәсе 10 елдан артык эшләп килә. Узган уку елында робототехника буенча район күләм ярышлар узды. Район үзәгендә мәктәп түгәрәкләрендә шөгыльләнүче укучылар беренче тапкыр шунда ярышып карады. Мәктәптән тышлар үзәгендә республика күләм робоквест ярышлары узды. Ярышларда мөслимлеләрдән тыш Азнакай, Арча, Сарман, Лениногорск, Чүпрәле, Актаныш һәм Бөгелмә районнарыннан килгән 16 команда катнашты. Команда 7-14 яшьлек 4 катнашучыдан тора. Район тарихында беренче тапкыр оештырылучы ярышларга район башлыгы Альберт Хуҗин да килгән иде. Вы уже умеете думать, умеете альтернативу мысли. Очень рады вас здесь видеть. Пусть победит сильнейший. Робототехника түгәрәкләре урта мәктәп базаларында да эшләп килә. Былтыргы уку елында безнең җирлегебезгә робототехника өчен бик кыйммәтле һәм бик уңайлы җайланма.
шул җайларына кайтканнан соң Ояз Камилевич безнең командасы белән бик тыгыз балалар белән эшли башлады. Ярышлар төрле номинацияларда үтте. Спринт, лабиринт, тупларны җый, сумо һәм бик кызыклы мавыктыргыч барды. Укытучылар балалардан да ныграк борчылды һәм җан атып торды. Гимназияда инде 2нче ел, 1нче мәктәптә инде 15нче елдан бирле эшләп килә шушы роботлар белән. Ләкин инде безнең башта легалар иде, менә соңрак кайтты векслар, менә шу векслар белән бүген килде. Балаларга ярышларда катнашу үзе бер сөенеч иде. Мин 5нче класстан бирле шөгыльләнә башладым. Менә бу елга 2 ел була инде. Миңа танк типлары күбрәк ошый. Мин менә яңа гына лабиринт номинациясендә катнашып, вакытка сыештым. Мен жүрим монда 1нче ел. Безнең абыйбыз Ояз Камилевич, ул безне программа ясарга өйрәтте. Һәм без робот йөрттек. Мин моментта катнаштым. Безнең команда 4 кеше. Ярышларда Мөслим лицейның Вектор командасы 3нче орынны алды. 2нче орынга Арча районы Яңа Кенәр урта мәктәбе командасы чыкты. 1нче орынга мәктәптән тешләр үзәгенең Офык командасы лаек булды. Призлы урыннарга чыккан командаларга республика мәктәптән тешләр үзәгенең дипломнары, медальләр, истәлек бүләкләре, ярышта катнашкан һәр балага Мөслим мәктәптән тешләр үзәгендә ясалган сувенирлар тапшырылды. Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган җомгада мәдәният хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Бәйрәм бүләкләргә бай булды. Җирле мәдәниятне үстерүдә фидакар хезмәтләре өчен һәм милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңаеннан райондагы халык фольклор ансамбле район башлыгының рәхмәт хатларын алды. Бер төркем хезмәткәрләр район башлыгының мәктәп грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Бәйрәмдә үзешчән һәм халык театрлары арасында оештырылучы театр ул милли хәзинә конкурсы җиңүчеләре дә бүләкләнде. Бәйгедә җиңү яулаган Ташлыяр, Мәлләтамак, Олы Чакмак авылларының үзешчән театр коллективлары һәм Иске Бәрәш, Митрей, Соловыз Мухан авылларының халык театрлары район мәдәният бүлегенең дипломнарына һәм 10 меңлек сертификатларына лаек булды. Иске Карамалының замандаш халык театры гран-прига ия булды һәм диплом белән бергә 30 меңлек сертификат та алды. Бүтән дөнья балалары яратып укый торган әкиятләр авторы Ганс Христиан Андерсен туган көндә 2 апрельдә халыкара балалар китабы көне билгеләнеп үтелә. 1967 елдан билгеләнеп үтелүче әлеге дата китаплар аларның киләчәге турында тагын бер кат уйланырга мәҗбүр итә. Замана балалары китаплар укыймы? Балалар китапханәләре бүген ничек яши? Безнең иҗат төркеме шуларны барлады. Халыкара балалар китабы көне җиткәндә укучыларның каникуллары вакытында Мөслим балалар китапханәсендә традиция буенча балалар китабы атналыгы үткәрелә. Һәр көнне нинди дә булса кызыклы чара әзерлиләр китапханәчеләр. Без килгәндә дә Мөслим лицейның 6нчы сыйныф укучылары белән интеллектуаль уен оештырганнар иде. Бүгенге көндә китапханәбез бик күп кенә һәм бик еш, бик тыгыз элемтәдә менә мәктәпләр белән, районның балалар бакчалары белән эшли. Шуның нәтиҗәсе булып балалар, укучылар саны арта бара көннән-көн. Балалар инде бик еш йөри, китаплар белән кызыксыналар. Үзебездә мәктәпләргә, балалар бакчаларына төрле чаралар белән барабыз. Китапханәчеләр мәктәпләргә, балалар бакчаларына үзләре бара, күчмә китап күргәзмәләре белән чыгалар, фотозоналар ясыйлар. 3 төрле түгәрәк эшләтеп җибәргәннәр. Чиста һәм якты бинада нинди генә заманча җиһазлар юк. Мондый китапханәдә китап укып, газета, журналлар белән танышып, рәхәтләнеп ял итәргә дә була. Мин китапханәгә йөрергә яратам. Мин рус китапларын укырга яратам. Миңа романнар, приключениялар бик ошый. Китап укырга ул сүз байлыгын арттыра. Монда гел киләсенә килеп тора. Мин фантастика романнарны, повестларны бик яратам. Иң яраткан авторларым Джоан Роулинг һәм Эми Уилсон. Китап яраткан баланың хәтере дә, грамоталыгы да яхшы, сүзлек запасы бай, теле камил, сөйләме төзек, иҗатка сәләте һәм тормышны яратуы, тәрбиясе көчле була. Китапка мәхәббәт гаиләдән дә килә. Баласын җитәкләп китапханәгә алып килгән әти-әниләрне дә күрәсе килә. Заманча китапханәгә балалар китап укырга гына түгел, ялларын күңелле һәм файдалы итеп үткәрергә, дуслары белән аралашырга да килә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы кысаларында районыбызда төрле чаралар үтә. Шуларның берсе моңлы иҗат юлыннан исеме астында күргәзмә ачылуы. Күргәзмәдә чигү, рәсем, алмаслы мозаика кебек усуллар белән ясалган картиналар бар иде. Мөслимебездә чигү осталыкларын үзләштерүче хатын-кызлар саны көннән-көн арта. Күргәзмәгә үзенең эшләрен тәкъдим иткән Индия Латыпова сүзе буенча, ул 30 ел буе почтада хатлар таратып йөргән, эштән кайткач чигүгә утыра торган булган. Лаеклы ялга чыккач кул эшләре белән ешрак утыра башлаган. Пенсиягә чыккач күбрәк эшли башладым. Башта шелтер бәйләдек. Эшләгәндә хәзер чигүдә. Тутырып та чиктек. Хәзер крестә чигәбез. Күргәзмәдә булган эшләрнең тагын бер авторы Камилә Минхаҗева. Бик яшь булуына карамастан, бар яклап та талантлы ул Камилә. Әнисенең укулы, нәфис сүзгә дә оста, укуда да сынатмый. Җитмәсә, кул эшләре белән дә шөгыльләнергә ярата икән. Чигү ул инде минем хобби. Әмма дә ләкин миңа калса, укучы кызларга, яшь кызларга киләчәктә әлеге һөнәрләр кирәк булачак. Индия Латыпованың дусты булып, Камилә Минхаҗеваның остазы булып килгән чараның бер кунагы районыбызның иң оста чигүчеләренең берсе Роза Низамова да күргәзмә турында үзенең фикерләре белән бүлеште. Милләтебезнең төрле чигү усулларын өйрәндем. Һәм өйдә генә тормыйча, мәктәпләргә, гимназиягә, лицейга, китапханәләргә балаларны җыеп түгәрәкләр оештырдым. Зурлар белән дә эшләдем. Чарада шулай ук Муса Җәлил укулары видео конкурсы лауреатлары чыгыш ясады. Алар конкурска тәкъдим иткән шигырьләрен сөйләде. Аларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Күргәзмә авторлары чәчәк бәйләмнәре белән бүләкләнде. Рамиля Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Сәламәтлек 5 еллыгы муниципаль проекты кысаларында балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр өчен еш көтүчеләр фестивале үтте. Бәйгедә Кояшкай, Миләшкәй, Карлыгач бакчаларына йөрүче балалар көтү нормативлары тапшырды. Балалар урыннан озынлыкка сикерү, алда иелү, идәннән ителү, идәннән күтәрелү, 30 метрга йөгерүдә осталыкларын күрсәтте. Муслим районы буенча көтү администраторы Расил Фаттахов балаларның кичкенә булуларына карамастан ярышларга яхшы әзерлек белән килүен билгеләп үтте. Бәйге ахырында беренче сыйныф укучыларының көтүенең алтын билгеләре һәм таныклыклар тапшырылды. Балалар бакчаларына йөрүчеләрнең барысы да грамоталар һәм сертификатлар белән бүләкләнде. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рамиля Сәләмова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.